Бүгін беге тох пофиг оңорох бітер. Шуруповерт надо. Анта шуруповерт ох буллана обычная отверткада болоны. Тетеркиннах беге билеген бәбәләргә балары сыгырык бит. Өрттерин алам холбан кебисти бит. Ага. Аны хаягаста боттугар булана хаяга хахо. Аңара белем булды. Аңара белем булды. Ламинированный тох фанера дем булар, ха? Вот, бу буга хаджар самаристрлык надо. Обычный такурда вот нарсойды. Бу билен капакты биги, ха? Ага. Паралон кеме дибит, онна кылабыт, онна биги быгабыт. Бу халак инструмент булар. Ага. Кайдак таттарарын да не кылабыт? Оны кискен. Вот. Килей дибит, ха? Тоттарык бутын. Кемане килей дияхпит, онтон килeye хаппытын кентен хасын халгыхпытти. Астына үлелигинди. Анлык бу. Астына лихта буланды. Ачага бидде чийди кулам булан. Тактир үлегенен үлели хатыктакын.